Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз? Саулармысыз, хөрмәтләребез, Манзара тапшыруның музыкаль чыгарылышы бүген үтә дә кадерле көнгә туры килде. Без үзебезнең тормышыбызны аннан башка күз алдына китерә дә алмыйбыз. Еллар узган саен ул тагын да камилләшә. Бүген куәтле прожекторлар күзне тагын да чагылдыра. Ни өчен? Әйтәбезме инде? Әйдә, әйтик. Бүген бөтен дөнья телевидение көне. Шундый әһәмиятле көндә телевидениенең иҗат төркеме һәм без алып баручылар Алмаз Гәрәев һәм Зөлфия Шәмсуарова коллегаларыбызның барчасын дөнья күләм телевидение көне белән котлыйбыз. Тамашачыларыбызга күтәренке кәеф, шатлыклы хәбәрләр теләп Манзара тапшыруын башлыйбыз. Бу балык чиста, ризык ашап үсә. Һәр атна сайын разговоры о важном, мөһим нәрсәләр турында сөйләшүдән башлыйбыз. Минем бер начар гадәтем бар. Мин тиз генә битләрен карыйм да, җыр булмаса, сүреләм дә төшәм. Кирмә бәгърем, кирмә төшләремә. Төш дигәннән син бүген төш күрдеңме? Күрдем. Я. Мин бүген шундый якты матур төш күреп ятканда, син миңа тор манзарага соңга калдың дип әйттең. Ярар. Тапшыру алдындан син гел менә төшемә кирип саташтырасың. Иң мөһиме хәерлегә булсын. Спорт белән шөгыльләнү файдалы икәнен инде барыбыз да беләбез. Тапшыруны дәвам итик. Ул сәламәтлекне ныгыта, кәефне күтәрә, ихтыяр көчен арттыра. Буди фитнес белән шөгыльләнүчеләр нинди була? Аның тәэсире нинди икәнен алдагы сюжетны карагач белербез. Мускулларыгызның рельефлы, гәүдәгезнең мондый, бәлки мондый булуын телисездер. Айырма юк, чөнки сурәттәге кешеләрнең барысы да боди фитнес белән шөгыльләнә. Без дә үзебезне сынап карыйк әле. Тирән сулыш алабыз, башлыйбыз. Боди фитнес соңгы вакытта иң популяр фитнес төрләренең берсе. Ул гимнастика, акробатика элементларын кулланмыйча гына гәүдәне пропорциональ үстерү ихтыяҗына җавап буларак барлыкка килгән. Ул бодибилдингтан аермалы буларак гипертрофияләнгән мускуллар ясамый. Аңлаешлы итеп әйткәндә, боди фитнес ул бодибилдинг белән фитнес арасындагы урталык. Беренче чиратта боди фитнеста туклану рационын тулысынча үзгәртергә кирәк. Биредә туклану еш, әмма кичкенә порцияләрне күз уңында тота. Күнекмәләрне атнага 2-3 тапкыр үткәрү мөһим. Боди-фитнес – это функциональная тренировка, которая включает... Боди-фитнес кардио һәм көч кулланып эшли торган күнегүләрне үз эченә ала. Аның белән яшьләр дә, өлкәннәр дә шөгыльләнә ала. Боди-фитнес мускул массасын үстерә, тәнне тонуста тотарга ярдәм итә. Ләкин боди-фитнесны бодибилдинг белән бутап, телевизорны сүндереп куярга ашыкмагыз. Бодибилдинг это более силовое, то есть... Бодибилдинг күп көч таләп итә. Анда гантельләр, штанга кебек предметларны кулланганга күрә мускулларны үстерүгә күбрәк басым ясала. Боди-фитнеста исә без тән авырлыгы белән генә эшлибез. Боди-фитнес белән шөгыльләнүчеләр даими рәвештә ярышларда катнаша, әмма һәр кеше дә бу өлкәдә профессионал була алмый. Тик күңелегезне төшермәгез. Беренче чиратта гәүдә рельефын яхшырту өчен шөгыльләнегез. Сәламәтлекне спорт белән генә шөгыльләнеп, кайгыртып бетереп булмый, дөрес туклану да бик мөһим. Аз аша, тәмле аша, аз кап, май кап. Бу хакта сездә ничегрәк әйтәләр? Мин ашаган малда өмет бар дип өстәр идем. Менә хәзерге вакытта да һич кенә дә ашсу остасы әзерләгән, мынитлаган клари балыгыннан баш тартмас идем. Бүген без клари балыгы белән брокколидан ризык әзерлибез. Аның өчен брокколи, балык, яшел май, эремшек, зәйтүн майы һәм бер кыяр кирәк булачак. Кыяр алабыз. Әкрен генә турыйбыз. Туралган кыярга башта яшел, аннары зәйтүн майы кушабыз да яхшылап былгатабыз. Без табаны кыздырдык. Алабыз брокколи. Әзгенә кыздырабыз. Творожный сырны салабыз әзгенә брокколига.
брокколи, творожный сыры. Әзір. Анары біз алабыз балықны. Ол маринадта ятты. 2 күн. Бұл балық чиста ризық ашап үсе. Балық халал. Шуңа күрә біз аны алдық. Балыкны берничә кисәккә бүләбез. Бер кешегә әзерләсәк, бер кисәген генә алабыз. Эремшек белән брокколи өстенә балык куябыз. Кыярны алабыз. Әзгенә тарелкага куябыз. Микрояшеллек белән безибез. Безнең ризык әзер, тәмле булсын. Спорт белән шөгыльләндек, ашадык. Хәзер сәламәтлекне ныгыту ягыннан дөрес киенү тәртибендә искә төшерик. Көннәр суытты, кибеткә җылы шәл алырга бардым, тик күзем кәттә итекләргә төште. Һәм мин матур күлмәк сатып алдым. Син мондый хәл белән таныштыр? Әлбәттә таныш. Сез хатын-кызлар бер үк кенә менә кирфик ясыйм, каш төзәтәм дип күз генә чыгара күрмәгез. Бу инде беренче театрдагы шикелле булган. Кис ката урынына кислота күтәреп кайткан. Хезмәттәшебез Лилия кием мәсьәләсендә һич кенә дә буталмас. Ул сөйләсә, хак сөйләр. Лилия, рәхим ит сүз сиңа. Исәнмесез. Советлар Союзында чит илдән кергән киемнәргә зур чиратлар тезелгән, ә үзебезнең пальто, куртка, аяк киемнәренә ихтыяҗ әллә ни күп булмаган дигән фикер бар. Бу дөрес, чөнки ул вакытта совет дизайнерлары яхшы тукымалар, материаллар булмау сәбәпле идеяларын тормышка ашыра алмаган. Әмма мода дөньясында совет кешесе уйлап тапкан бер бик әһәмиятле кием бар. Ул хатын-кыз итеге, ягъни сапоги. Әйе, бу хакта бик аз кеше генә белә, әмма нәкъ менә замоклы итекне талантлы рәссам Вера Ипполитовна Аралова уйлап таба. Ничек бу хакта белмиләр һәм ничек чит ил дизайнерлары аның идеясын урлый? Тулырак алдагы видеоязмада. Барыбызга да билгеле, совет заманында чыгарылган итекләр матурлыгы һәм төрлелеге белән мактана алмаган. Шунсы куандырган, ул табигый материаллардан җитештерелгән. Кыш айларында хатын-кызлар күбесенчә киез итектән йөргән. Шәһәрдә аның кыска модельләрен кигәннәр. Талантлы рәссам Вера Ипполитовна Аралова 1948 елны Бүтән Союз модельләр йортының җитәкчесе итеп билгеләнә. Монда барысы да тыныч була. Әлбәттә, лук, образ, тренд дигән төшенчәләр бөтенләй булмый. Модельләр эшчеләр киеме коллекцияларын чыгару белән шөгыльләнә. Төп максат уңайлы, нык, гади киемнәр тегү була. 1959 елда Парижда рус модасы атналыгы үткәрү турында карар кабул ителә. Чит ил дизайнерларын эшчеләрнең киемнәре белән шаккаттырып булмаслыгын Вера Ипполитовна бик яхшы аңлый. Аралова нәкъ менә шул вакытта замоклы, нәфис итекләр эскизын ясый. Үкчәле итекләрне зур театр сәхнәләрендә тегәләр. Һәм бу итекләр чыннан да французларны нык тәэсирләндерә. Алар Вера Ипполитовна белән контракт төзергә тели. Әмма безнең ил җитәкчелеге әлбәттә мондый аралашуга каршы чыга. Ярты елда узмый Европа кибетләрендә нәкъ шундый сапогилар сатыла башлый. Менә шулай итеп совет модельләре дөньяга итекләр бүләк итә. Инде бүгенге көнгә кайтыйк. Бу кышта нинди аяк киемнәре модада булачак, шул хакта сөйләшик. Беренче тренд ул калын табанлы уги. Әле узган ел гына без уги кире кайта, яңадан модага керә дип сөйләсәк, бүген инде аны чын тренд дип атарга мөмкин. Калын табан итекләрдә, ботинкаларда гына түгел, угида да булачак. Әмма бу аяк киемен җиңел стильле киемнәр, джогерлар, палац чалбарлар, оверсайз свитерлар белән кияргә тәкъдим ителә. Тагын бер модалы аяк киеме Батфорд. Салынып торган кунычлы Батфордлар классика булса, киң кунычлысы тренд.
һәм иң популяр тренд дисәк тә ялгыш булмас. Алдагы тренд гетер оек башлар. Моны да мин аяк киемнәренә кертәм, чөнки алар нәкъ менә кышкы аяк киеме белән бергә килергә тиеш. Гадәттә кыска кунышлы белән кызыклы образлар ясарга телисез икән, бу иң яхшысы. Аны сыланып торган леггинслар, шалбарлар һәм колготлар өстеннән кияргә мөмкин. Бүрек төстә контраст табылырга мөмкин. Баулы кабартылган аяк киемнәре, ягъни дутикларда трендлар исемлегендә, әмма аның нәкъ менә шундый заманча варианттагысын сайлагыз. Кышын ачык төстәге аяк киемен кия алмыйсыз, әмма образыгызга төсләр өстисе килә икән, төсле табанлы аяк кием алырга мөмкин. Тагын бер модел аяк киеме Челси, һәм аның барлык вариантлары. Шулай да трендлар турында әйтсәк, калын үкчәле яисә табанлы Челси актуаль булачак. Ул ни кадәр күләмлерәк булса, шул кадәр яхшырак. Ә база аяк киемнәренә килгәндә, калын табанлы турбо итекләр, тупас ботинкалар, гади дутикларны курыкмыйча сайлый аласыз. Бүгенге менә шулар служебный романдагы Вераның сүзләре буенча хатын-кызны нәкъ менә аяк киеме хатын-кыз итә. Килешмичә булмый, шуңа күрә уңайлы һәм зәвыклы аяк киеме сайлагыз, кышында матур булыгыз. Бүген бездә кунакта бүйек һөнәр иясе, 7нче сырхауханәнең табиб-кардиологы, Татарстанның атказанган табибы Рафат Садриев. Рафат әфәнде, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. Йөрәгегез ничек, шөкерме? Аллаға шөкер. Ярар, шулай гына була күрсен. Менә йөрәк кан тамырлары авыртуы буенча безнең саф татарча әйтеп әйтсәк, группа риски дигән керүче кешеләр бар. Менә кемнәр алар? Кемнәргә куркыныч ярый? Ничек аларны билгеләп була? Аларны билгеләп буламы? Бул йөрәк һәм кан тамырлары белән авыручылар бик зур группа. Дөресен әйткәндә, үлемгә китерүче сәбәпнең беренчесе йөрәк һәм кан тамырлары белән авыручы индигүчеләр шулар керә. Бу группага иң беренче коагулопатия дип атала, япышыклекләре зур кешеләр керә. Кемнәрнең холестерины күп канында күп керә. Кан басымы зур кешеләр керәләр. Аннан соң юан кешеләр дип әйтәбез инде, әгәрдә нык таза кешеләр керәләр. Аннан соң диван яратучылар. Менә йөрергә кем яратмый, эштән кайтып телевизорга утырып, кабыз шулар керә. Әйтергә кирәк, тәмәке тартучылар һәм аракы белән нык кызынучылар. Вот бу тиз генә әйткәндә шушы группа. Һәм инде яңадан шикәр авыру, ул бу группага бик булша торган кешеләр дип әйтәм. Ә нинди симптомнарны күрүгә табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк? Бу группа үзе зур булгач, әйтеп битеп киттем инде. Кан басымы бар. Кайберсе анализлар белән билгеле була инде, кайберсе яшәү рәвешенә билгеле, кайберсе инде шул яшәүдә зарарлы маддәләр белән мавыгуга бәйле. Алмаз җавап бирде. Алмаз җавап бирде. Инде менә әле без белмәгәндә бардыр бәлки. Менә инде хәзер бездә теге диспансеризация генә әйбер бар. Ул бит кеше аны йөрергә яратмый, хәтта яратмаса да инде анда беренче килү белән үзен мин исән сау дип йөргән кешеләрдә дә канны алалар, анда канның шикәрен билгелиләр, холестеринны ЭКГ язалар, анда уже күп кешене без шуннан табып алабыз үзебезгә. Ә балай әйткәндә инде, менә без үзебез физик яктан шөгыльләнгәндә безгә һава җитми башлый икән. Менә шул вакытта сез сразу хәзер үк йөгереп барып табибларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бөтен кешеләргә туры килә торган профилактик чаралар бармы? Бөтен кешеләргә бу турыда бөтен дөнья сөйләп тора инде. Менә дигәндә әз дигәндә 30 минут көн сайын йөрергә кирәк. Йөрергә. Иң әйбәте инде 10,000 адым. 10 адым. Машинада түгел. Машинада түгел. Аннан соң менә без туз яратабыз. Тузлы әйберне ашарга яратабыз. Менә шуның тузны карап торсак, 6 граммнан әзрәк без аны ашасак, безнең кан басымы да әйбәт була. Алар да әйбәт эшли. Менә аннан соң инде тәмәке тартуларны ташларга кирәк. И менә нәселлектән килә торган авырулар күп була. Менә әгәр сезнең нәселдә авырулар бар икән йөрәк белән, сез алдан ук йөрәк бу авыру килеп чыкканча кадәр барып табибларга сөйләп үзегезне карарга тиеш. Күптән түгел генә инде безнең тормышыбызда бик зур авырлыклар, кыенлыклар тудырган ковид та бар.
ул да шулай йөрәккә тискәре тәэсир итә дигән мифмы яки шын барлыкмы? Бұл қызғанышқа шын барлык. Бұл ковид башта COVID-19-20 елда бір түрлі башланып кетсе, ол башта үпкәне генә бетерсә, соңгы икенче дулкынларында аның тәэсире йөрәккә бирә башлады. Йөрәккә бәреше буенча ике төрле дип тәэсир итә инде йөрәккә дип әйтергә кирәк. Беренчесе ул йөрәкнең мускулларын көчәйсездерә. Йөрәкнең тибеше дөрес эшләмәй башлый. Бу бер яктан, икенчесе менә канның япшыклыклы дигән бит инде. Кан куера, кан тамырларында шунда туктый башлый. Ике төрле авыру. Шуның өчен бу авыруларны белән авыргач 2 айга кадәр кан сыйгырта торган дору бирәләр. Аларны ичеп торырга кирәк. Бу инде бүтән авырган кешегә бу рецепт белән бирелә торган, бушка бирелә торган дору. Аны инде безнең кешеләр дору эшләргә яратмый. Аны бирсәләр дә, тагып куялар да, онталар. Бу авырулар алар менә иртәгә генә барка килми, ул 1 айдан соң да, 2 айдан соң да, 3 айдан соң да килеп чыгарга мөмкинлекләре бар. Шуның өчен дорулар бирсәләр, мен инде халыкка доруларны эшләргә дип теләк бирдем. Мәзәктә бит юкка уйлап та булмаган. Хәтерне яхшырту өчен дару бирделәр, тик мен аны эшләргә онытам дигән. Безнең сәламәтлекне кайгыртып һәр вакыт табиб әйткәнне, табиб кушканны үтәргә кирәк. Һәм нәтиҗә ясап, Рафат абый шундый фикергә килергә була, гади итеп кенә алганда, ким дигәнне һәр вакыт үзеңнең кан анализын карап торырга, анда холестерин, кан куелыгына, шикәргә игътибар итәргә иң беренче чиратта дөрес яшәү рәвеше, ягъни сәламәт яшәү рәвеше алып барырга, анда инде дөрес туклану, йөрүләр, йокыны кайгыртулар, стрессларның бөтенесен тикшереп торырга. Һәм сез менә тагы бер яңасын әйттегез, туз. Менә туз турында әле без бик ишеткән юк идек. 6 грамм гына. Менә 6 грамм. Күп инде 6 грамм. Менә шуңа аз гына инде без бер чиметем генә. Без инде помидор кыйрашастан тузны сибә башлады. Менә шуны әйтеп алсак, туз әзрәк булган сайын, ул инде безнең кан басымы әзрәк була. Ул суны тоттыра. Ни дисәк тә, ул табиб һөнәре, ул шундый батырлык, фидакарлык. Шулай да сез безгә кунакка ешрак килсәгез әйбәтрәк. Ярар, чакырырга гына без киләбез. Кунакта гына күрешергә ясын. Мен шулай булсын. Бөтен дөнья телевидение көнендә Россия телевидениесенең төп үзәге булып торган Останкино телеманарасы турында искә төшереп узыйк әле. Бик кызыклы булыр. Мәскәүнең генә түгел, бөтен Россиянең үзенчәлекле бер символы ул Останкино телеманарасы. Быел аңа 55 яшь тулды. 1967 елның 5 ноябрендә аннан беренче эфир трансляциясе гамәлгә ашырыла. Телеманара 45 катлы. Андагы күзәтү мәйданчыкларыннан бөтен шәһәрне күрергә була икән. Алдагы сюжетта тагын да төгәл фактлар ачылыр. Бүген Европаның иң биек манарасы Останкино телебашнясының туган көне. Моннан төгәл 62 ел элек аны төзү буенча корарга Советлар Союзының элемтә министры кул куя. Иң элек бу манараны Мәскәүнең көньяк-көнбатышында Черемушки бистәсендә төзергә җыенсалар да, яңа объект каланың иң биек урынында Останкино питомнигы янәшәсендә урын ала. Төзелеш 4 елга сузыла. Башта манараны колайдан ясалган электр үткәргеч линиялар мачтасы принципы буенча төзүмәкче булалар. Әмма проектның авторы Николай Никитин башка фикердә була. Багананың формасын архитектор төшендә күрә. Ул аны 10 терәкле итеп бетон монолиттан ясый. Объект борылган лилия чәчәген хәтерләтергә тиеш була. Бу очракта багананың очы юан сабак, нигездәге терәкләр яфрак ролен үти. Телеманараны яңа ел алдыннан 1967 елның 5 ноябрендә ачалар. Бу Совет дәүләте өчен бик зур вакыйга була. Останкино башнясы яңа ел төне тамашасының төп героена әверелә. Очень высоко, почти ведь полкилометра, да? Да. Ой, какой он мотоциклист, маленький-маленький.
Телеманараның бейіклігі шыннан да ярты километр тирәсе 522 метр. Бина ішінде 7 лифт орнаштырыла, бүгінгі күнде аның 5-сі эшли. 337 метр бейіклікте пыяла диварлы бүлмәләр күзәтү мәйданнары орнашкан. 2000 елғы яңғынға қадар биредә иң популяр ресторан «Седьмое небо» эшли. Вот это вращающийся пол, да? Да, это вращающиеся полы. Ширина их 1,60 м. За счет вот этой сложной системы блоков посетители будут вращаться в ресторане со скоростью 1 оборот в час. Останкино телеманарасы тиз арада Мәскәү Советлар Союзы символына әверелә. Аның белән бәйле кызыклы традициялар туа тора. Мисал өчен 5 ноябрь һәм 9 май көннәрендә манарага кызыл байрак күтәрелә. Телеманараны төзүчеләр бу объект 300 елдан артык төзәтмичә тора ала дип ышандыра. Чыннан да багана 2 көчле давыл кичерә. Тик менә 2000 елдагы янгын гына үзенекен итә. Ул 460 метр биеклектә башлана. Бинаның берничә каты яна, 3 кеше һәлак була. Янгын салган зарар 7 елга якын төзекләндерелә. Конструкция арканнар белән ныгытыла. Эчке якта ремонт ясала, яңа заманча җиһазлар урнаштырыла. 2009 елдан манарада күзәтү мәйданы ачыла. Экскурсияләр башлана. Мәскәүдә булсагыз, Европаның иң биек манарасына менми калмагыз. Milli мәдәнияте, теле, сәнгате, горыф-гадәтләре, дине яшәгәндә, әле театрда булганда әлбәттә, халык та яши. Телевидениесі, Әлбәттә. Төрле мәдәни чаралар белән кызыксыну үзе бер олуг гамәл. Димәк, біз сүзне Идел Кыямовка тапшырабыз. Исәнмесез мәдәният сөюче дуслар, концертлардан башлыйк. Башкортстан Республикасының Курайсы төркеме 2006 елда оештырылган уникаль коллектив. Төркемгә нигез салучы Роберт Юлдашев Курайны дөнья буйлап таныткан шәхес. Ул анда традицион башкорт халык иҗатын гына түгел, классик музыканы, рок хитларны һәм төрле илләрнең һәм халыкларның популяр көйләрен уйный. Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узачак концерт программасында Роберт Юлдашев эшкәртүендә башкорт халык көйләре һәм танылган әсәрләр. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе тамашачылары саксофонда кунакта концертында була алачак. Консерватория музыкантлары башкарачак программада бу инструмент тамашачы алдында төрле амплуада булачак. Ул квартет составында шулай ук Ринат Халитов җитәкчелегендәге Татарик оркестры белән бергә соло яңгыраячак. Шулай ук Казан консерваториясе тамашачыга «Сказка в музыке» концертында «Щелкунчик и мышиный король» әкияты мотивлары буенча әдәби музыкаль композиция тәкъдир итә. Лихачевы уроженцы Казанской губернии на службе Отечеству күргәзмәсе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Республика мәдәният министрлыгы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Экспозиция Сандетский утарының 2нче катында урнашкан, анда һәр зал Лихачевлар гаиләсе тормышының билгеле бер вакытына багышланган. Баталов исемендәге Бөгелмә драма театрында «Бесконечный апрель» драматик импровизациясын күрсәтәчәкләр. Ярослава Пулиновичның пьесасы буенча куелган спектакль тамашачыны 20нче гасыр тарихына кертәчәк. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында «Гөргөри кызын бирә» спектаклен күрсәтәчәкләр. Керәшен татарларының тормышыннан алынган бу этнографик музыкаль комедия күңелле җырлар, дәртле биюләр белән бизәлгән. Бүгенгә менә шулар. Исән-амин булыгыз. Идел рәхмәт яусын, эшең дәвамлы булсын. Казанның Тукай урамында гаҗәеп бер йорт бар. Анда бүгенге көнгә кадәр Габдулла Тукайның берничә шәхси әйбере сакланып калган. Шагыйрьнең кул җылысын тойган яткәрләр Казандагы Габдулла Тукай музеенда саклана. Беләсеңме, Тукай музеенда робот та бар. Ул кемнең тавышы белән сөйләшә? Синеке мәле? Ышанмасаң барып кайт. Барып. Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар, мин сезне Габдулла Тукай әдәби музееннан сәламлыйм. Сезнең барыгызның да Габдулла Тукайның исемдә калганнар автобиографик повестен укыганыгыз бардыр. Анда шагыйрь үзенең Казандагы тормышын сурәтләп, әнисе Газизә белән бай йортларына түбәтәйләр, калфаклар сатып бирүен искә төшергәнсездер. Һәм менә шул йортларда шагыйрь сурәтләнгәнчә чаң суга торган сәгатьләр, идәннән түшәмгә кадәрге кизгеләр һәм инде музыкаль инструмент орган бар дип яза ул. Һәм менә шул җиһазларны сез Габдулла Тукай әдәби музеена килеп, шагыйрь йолдызлыгы залында да күрә аласыз. Без Габдулла Тукай әдәби музеенең залында
Аның беренче хуҗалары Биби Мәрьям Бану Аппакова һәм Мөхәммәд Шафи Шамил турында да сөйлибез. Һәм инде Тукай шагыйрь булгачлан менә шундый залларда үзенең дуслары, фикердәшләре белән очрашкандыр дигән фикердә үткәрәбез. Чөнки менә алның истәлекләреннән күренгәнчә һәм дуслары язып калдырганча, алар бергә җыелышып, үзләренең яңа әсәрләрен укырга яратканнар, дөнья хәлләре турында сөйләшкәннәр һәм әлбәттә инде 20нчы гасыр башында илдә барган вазгыятьне дә алар шитләтеп уза алмаганнар. Менә бүгенге көндә сез Габдулла Тукай әдәби музеена килсәгез, аның чырдашлары хакында безнең электрон контентлардан укып таныша аласыз. Аларның биографиясе тәкъдим ителә, Тукай белән ничек танышканнар, хат язышканнармы, әсәрләрен тәрҗемә иткәннәрме, хәтта әрләшкәннәрме? Алары да инде безнең музейда күрсәтелә. Аларның фотосурәтләре, алар гаиләсеннән алынган шәхси ядкәрләр, мәсәлән, тәлинкәләр, кашыклар, визитка савытлары, хатлар шулай ук безнең экспозициядә урын алган. Тукай музеенда сезне көтеп калабыз. Мәртәбәле кунагыбыз тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин да килеп җитте. Димәк, тарих дәресен башлыйбыз, дәвам итәбез. Фаяз әфәнде, саумысыз, хуш килдегез. Узан дәрестә без үзебезнең мөгаллим, фән эшлеклесе, язучы, тагын бик күп аның менә һөнәр ияләре, һөнәрен санап була, Кайым Насирны өйрәнә башладык. Бүген дәвам итәбез дип вәгъдә биргән идегез. Әле мин бер генә шәхес турында да 2 тапшыруда сөйләгәнем юк иде. Чөнки теге юлы өлгереп калмадык. Сез бик дөрес әйттегез. Ул киң кырлы, галим беренче чиратта дин эшлеклесе түгел. Дингә дә ышанган, әлбәттә, заманы шундый булган. Бүген без күбенчә аның фән турында сөйләйбез. Узган дәресләрне башлаган идек. Татар теле әдәбиятын өйрәнү буенча аның нинди табышлары булган, ачышлары булган, әйме. Хәзер күбенчә тарих турында. Чөнки ул 1878 елда Казан университеты каршында оешкан археология, тарих һәм этнография җәмгыяте члены, әгъзасы. Менә бу бик югары фәнни оешма. Казан университеты үзе ул студентлар тәрбияли укыта торган гына уку йорты түгел бит. Ул фән учагы, фән белән шөгыльләнә торган учреждение инде. Һәм Кайым Насырыны, Шиһабетдин Мәрҗани сайлана, Кайым Насырый, соңнанрак Гайнетдин Әхмәров, менә 3 татар була анда барлыгы. Бу аның өчен зур дәрәҗә, чөнки аның эшләрен югары фән эшлеклеләре таныган. Шуңа күрә юк бар кешене анда алмыйлар. Димәк, ул анда сайлангач, аның эшләренә нигезләнеп дәресләр дә өйрәнелә дигән сүз мин. Әлбәттә. Менә Кайым Насырыйның кайбер хезмәтләре 74-75 елларда чыккан 2 томлы әсәрләре аның, әйме. Мин шуны алып килгән идем махсус күрсәтү өчен. Чөнки монда аның бик кызыклы хезмәтләре тупланган. Мәсәлән, аның işlergin açıp karasan, birinciden Kazan tarihi, tarihi Kazan. Bu yana Kazan'ın tarihi isterikleri, aldığınğı karaşlı Tatar edemleri deyip yazılan indi ol. Edemleri. Kabir taşları. Epigrafika bilen de şөгыльләнгән дигән сүз. Аннан соң бигрәк тә менә безнең өчен бик кызык татар этнографиясе буенча материаллар. Менә карагыз, кием салым, йорт җир, гадәтләр, ашау, ишү һәм башкалар. Фольклорча да булды менә. Бу күбесенчә этнографияга карый. Этнографияга карый. Кызганычка каршы хәзер безнең этнографлар элекеге заманнардагы кебек, ягъни үзгәреп тип кыруга тикле, алар бит ел сайын экспедицияларга чыгып, төрле төбәкләрдә яшәгән татарларның менә шушы йорт җирләрен, гадәтләрен һәм башкаларын өйрәнәләр иде. Хәзер бу бетте һәм менә шушында язылган әйберләр 1967 елда чыккан иде әле Мәскәүдә бик шундый яхшы фундаменталь хезмәт, урта идел һәм Сибир татарлары турында
Урал буйы татарлары түрендә этнографик хезмәт анда кулланылган. Менә Каюм Насыйриның бигрәк тә рухи культурага караган. Рухи культура безнең киң һәм тирән. Без аңа хәзер артык игътибар итмибез. Әгәр дә өйрәнеп куәтләп торсак. Әйе, төрле теге табышмаклар, әкиятләр, мәкалләр аларны әйтеп тә тормыйм. Ышанулар, юраулар, теш юраулар, мәсәлән, төрле йолалар, аларның бөтенсе менә шушы китапта яхшы иттереп язылган. Аларның күбесе ниндидер менә бу мәҗүсилектән калган ышанулар. Әмма ләкин бит хәзер дә әле мәсәлән авылларда бигрәк тә йортка, кыймага анда сайыскан килеп утырса, без кунак киләчәк дибез. Эт үрсә, моны яхшыга киләчәктә уңыш әйбәт булыр. Уласа килешенчә начарга күп индалар. Тагын бер нәрсә. Фаяз әфәнде, менә әлеге эшләрне башкарганда Каюм Насыйриның гомумән менә ярдәмчеләре, теләктәшләре, сердәшләре, фикердәшләре булдымы икән? Фикердәшләре булган, әлбәттә. Булмаса, халык тарафыннан ниндидер бер терәк туймаса, ул аны эшләмәстә иде. Халык өчен эшли, әмма ул вакытта артык аңлап та җиткермәгәннәр. Шуңа күрә ул бит китаплар яза, китаплар чыгара, һәм теге элекке заманда аны укыганнар, менә татар календарын чыгарып килгән бит ничә ел буена. Анда аларның бөтенесе булмаса да күп өлеше кирип киткән. Ә менә ни өчен күп чорга кагыла бу замандашын үз чорында аңламыйлар. Ә вакыт үткәч кенә аның мәртәбәсе арта, үсә. Хәзер дә шулай. Мәсәлән, галимнәрнең кайбер бик кыю фикерләре, алар фикер булып кара әлегә. Халык тарафыннан һәм хәтта галимнәр тарафыннан кабул ителми. Соңыннан гына аны аңлыйлар. Бу безнең менталитетме? Җитми, алар кебек ул дәрәҗәгә барып җитмәгән безнең акыл. Шулай дип аңлатырга кирәктер. Аннан соң хәзерге заманда бик без менә тарих фәнендә, татар тарих фәнендә һәм башкалар авыл төбәкләрен өйрәнү башланды. Хәтта энциклопедия институты безнең төбәкләрне өйрәнү институты дигән исем алды. Энциклопедия һәм төбәкләрне өйрәнү. Авыл тарихын Нәкъ Каюм Насыйри өйрәнә башлый. Бигрәк тә Зия өязенә караган авыллар, үзенең Шырдан авылы, Тауиле, Бакырчы, башка авыллар турында менә дигән мәгълүматлар. Ул мәгълүматларны ул беренчедән тарихи чыганаклардан ала, кайбер архив материаллар әйтергә кирәк. Аннан соң инде халык белән сөйләшеп, төрле риваятларны язып ала, эпиграфика материаллары һәм шәҗәрәләр. Менә шәҗәрәләрне яхшылап өйрәнү, аның әһәмиятен белү, минемчә Каюм Насыйридан башлана торгандыр. Менә шул Бакырчы авылын язганда, ул бер кеше белән сөйләшә, аның 12 буынга тикле үзенең ата-бабаларын белә ул. Һәм ул аларны язып калдыра. Безнең өчен шул тикле зур чыганак. Менә шулай итеп, теге кыскача гына төгәлләп әйткәндә, аның фәнгә керткән өлеше бик зур. Беренчедән без аны әйттек, ул чыннан да мәгърифәтче. Мәгърифәтче булып ул үзебезнең билгеле булган һәм билгесез әкиятләр, табышмаклар, әйтемнәр, мәсьәләләр, бәйетләр, юраулар, менә шуларны язып кала, һәм алар бик уңышлы рәвештә кулланыла. Менә 70-80 елларда чыккан бит татар халык иҗаты, анда 13 томлык, анда файдаланган алар. Ягъни мен әйтмәкче булам, Каюм Насыйриның менә шушы эшләре хәзерге вакытта танылды һәм киң кулланыла. Аллага шөкер, ул хәзердә исән, хәзердә без Каюм Насыйри дигән, Каюм Насыйри безнең татар халкының миндә бер символы булып тора. Рәхмәт бик зур. Эшләре өйрәнелсен, укылсын, андый шәхесләребез туып торсын иде. Амин, шулай булсын. Сәхифәләрне истә калдырдың буга инде, бөтенесен беләсең. Хәзер эш тәртибен, исәнләшү, кунаклар белән сөйләшү, аралашу, сәхифәләр исемнәрен чәгәле? Тагын бөтенесен әйтергәм. Белеп ки сәхифәсе. Дәрья сәхифәсе. Дөрес, тагын кызык дөнья дигәне бар. Мәдәни күзәтү. Дөрес, мәдәни ярдәмче. Бишле минде мин. Моң сандыгы да бар тагын, бишле. Бүген кайсы була?
Дәрия сәхифәсе. Әфәрин, бишлегенә түгел, 6-лы сиңа, Зөлфия. Ләйсән, рәхимет сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ульяновск өлкәсенең татар мәдәният үзәгендә Сөмбелә бәйрәме узган. Татар мифологиясенә һәм йола иҗатына күз салсак, әлеге бәйрәм гадәттә басу кырларда уңы җыелып алынып, көзге эшләр тәмамлангач үтә торган була. Шуңа күрә дә халыкта Сөмбелә туса су суыныр, Сөмбеләдә урып ал, арышыңны чәчеп кал дигән кебек әйтемнәр барлыкка килә. Сөмбердәге Сөмбелә бәйрәменең матур мизгелләре безнең хәбәрчебез Рамис Сафин материалында. Соңгы вакытта өлкә мәдәният йортларында халкыбызның югала башлаган яисә бөтенләй дә онытылган йолаларын кабат кайтару, аларын яшь буынга җиткерү буенча шактый саллы гына эшләр башкарылып килә. Авылларда гына түгел, шәһәрдәге мәдәният йортларында да татарның йола бәйрәмнәре, фольклор кичәләре үткәрелә. Бүген татар мәдәният үзәгендә узучы Сөмбелә бәйрәме ул махсус балалар һәм аларның ата-аналары өчен әзерләнгән. Хәзер инде балалар күбрәк урыслашып бетерә. Шуңа күрә без хәзер инде теге татарчада сөйләп торган уеннар ясыйбыз. Аннары урысча перевод белән бара, барысына да аңлашылырлык булсын өчен. Шул вакытта да әти-әниләр ярдәм итсеннәр өчен. Сценарий язганда, әлбәттә біз балалар белән бергә элемтәдә китерәбез. Алар ниндирәк уеннар яратканын белмим карыйм. Ниндирәк җырларга яратканнарын сайлап алабыз. Бу көнне мәдәният үзәгенең кече залы көзге ярминкә мәйданын хәтерләтә иде. Өстәлләрдә нинди генә җиләк җимеш һәм яшелчә юк. Монда гади бәрәңгедән алып безнең якларда сирәк була торган виноград тәлгәшләре дә, абрикосларда маринатланган һәм тозланган гөмбәләргә чаклы бар. Күргәзмәгә куелган байтак әйберләрен балалар әниләре белән бергә яшелчәдән үзләре эшләгән. Алар гади генә түгел, менә шуның кадәр катлаулы эшләнгәннәре дә бик күп. Минем кулымда бу йомры икмәк. Йомры икмәк тә гади генә йомры икмәк түгел. Ул йомры икмәкнең аның эчендә бу савыт итеп тә кузгалып була, савыт итеп тә кулланып була. Менә анда безнең көзгә уңышлар илгергән алмаларны без әле салып куйдык. Менә бу чәчәк пирожниларны әниле кызлы Самира белән Ләйсән Измайлар ясаган. Без мондай берләр бик яратабыз ясарга. Төн буе пешердек кызым белән. Елга бер тапкыр гына була торган Сөмбеләгә дип балалар җиләк җимеш, яшелчәләрдән ниләр генә ясамаган. Бакчада үскән бер генә яшелчә дә, бер генә яфракта читтә калмаган кебек. Сәхнәдәге уен тамашаларда сабыйларның күпләп катнашуын да бәйрәмне оештыручыларның тагын бер отышлы ягы дип әйтергә кирәк. Алар җыр биюләрдә генә түгел, бәйрәм уеннарында һәр төрле бәйгеләрдә дә чыгыш ясады. Монда төп максат шәһәр балаларын татар телендә аралашуга тарту һәм табигатьтә үскән җиләк-җимеш яшелчәләрнең татарча атамаларын истә калдыру. Кулыбызны тыгабыз капчыкка, кара мишәгенә капшап карыйбыз да, нәрсә икәнен әйтәбез. Нәрсә? Кыяр? Ой, молодец, кыяр. Бәйрәм азагында һәр катнашучы да оештыручылардан истәлекле бүләкләр алу бәхетенә дә иреште. Кыяшлы Үзбәкстанга юл алыйк. 2000 елдан бирле Ташкентта ел сайын мәдәни гореф-гадәтләр һәм милли ризыклар фестивале уза. Аш-су осталары ролен исә төрле ил вәкилләре башкара. Быел фестивальгә бару бәхетенә хәбәрчебез Сәрвиназ Кәримова да иреште. Фестивальнең төп оештыручысы Үзбәкстан Республикасы Тышкы эшләр министрлыгы. Быел чара башкаланың үзәк паркында уздырылды. Үзбәкстанда эшләүче 25-тән артык дипломатик вәкиллек үз милли ашларын һәм гореф-гадәтләрен биредә тәкъдим итә. Фестивальнең хәрия юнәлешендә булуын да билгеләп үтәргә кирәк. Милли ризыкларның сатудан алынган керем балалар йортларына тапшырылачак. По сути, Грузия каждый раз принимает участие в этом фестивале, когда она организовывает. Лично я первый раз присутствую, я в восхищении. Мы сегодня приготовили все самые... Грузия вәкилләре әлеге фестивальдә һәр вакыт катнаша. Без бүген Грузияның иң тәмле ризыкларын пешердек. Наше хачапури, наше вино, грузинский коньяк, боржоми, лимонад. Соңгы арада грузин ашлары популярлык казана. Безгә Үзбәкстанда күп кунаклар килә. Җыелган акчаны хәйрия фондына бирәчәкбез. Біз балалар йортына ярдәм итә алуыбызга шатбыз. Мы счастливы, что сможем хоть немножечко как-то своими усилиями помочь детям в приютах, которым будут направлены эти деньги. Төрле дөнья халыклары музыкасы, милли ризыклар, җете төстәге милли костюмнар, күңелле мөхит һәм килүчеләр йөзендәге елмаю. Фестивальнең мөхтәрәм кунаклары арасында безнең милләттәшләребезне дә очратырга мөмкин иде.
Менә бездә бүген кунак булып килдек шундый матур чарага, шундый зур фестивальга. Үзбекстаныбызның бәйсезлегенә 31 ел тулды. Һәм менә шул вакыт эчендә татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге дә үз эшен алып бара. Ул тел саклау мәдәниятен, гореф-гадәтләрен үзебезнең татар халкыбызның һәм инде без күреп торганыгыздай бүгенге һәрбер милләтләр арасында без дә шундый матур булып, кунак булып килүебезгә бик шатбыз. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге иң актив һәм күп санлы милли үзәкләрнең берсе. Менә 30 елдан артык инде ул татар мәдәниятен үстерүгә һәм туган телебезне саклауга үз өлешен кертә. Истәлек бакчасы авыл уртасында мәдәният йорты янында урнашкан. Анда тыл хезмәтчеләренә һәм сугыш чоры балаларына багышланган мемориаль таш куелган. Беренче монумент Сабан. Ул сугыш чорында кырда эшләгән яшь үсмерләр белән хатын-кызлар хөрмәтенә куелган. Ул елларның михнәте 77 ел узса да, күңел түрендә иң ачы хәсрәт булып саклана. Оренбур өлкәсенең Иске Әшер авылыннан Фирүзә Сәләмова репортажы. Без ипи ашап үскән кеше түгел. Менә мине үзебезнең Мативкада, менә еракта 5 километр Мативка тора, шунда чиратка ипигә баса торган идек. Мине татар кызы дип атып кына бәрә, мин инәкәймә бер телем апайып, кайтып чәйдә эчергән кеше түгел. Бирмәделәр. Менә хәзер Аллаһны биргәндә шөкер. Һәр берсенең үз язмышы булса да, сугыш чоры балаларын бер нәрсә берләштерә. Ул әтисез үткән гомер. Әтием 43 елның апрель айында Ленинград янында һәлак булды. Болқып сугышында сугышканы әтием. Шуннан без әнигә швала калдык инде. Истәлек бакчасы проектның шишма башында Иске Әшер авылы хакимияте башлыгы Венер Валиев тора. Проект ясадым үземчә, кулларым белән шунда менә эшләп, спонсорлар акчасына менә шушы паркны ясадык үзенә. Монда администрациянең дә, районның да бер тиен акчасы да кирмәде. Менә бөтен хәләл кеше белән биргән кешеләрнең акчасы менә монда. Иске Әшер 700 кешедән торган татар авылы. Туган якларны шәхесләр данлый. Бүген дә өлешчә мобилизациядә Батырлар авылыннан унлап татар егете катнаша. Шуларның берсе Ирина Ганиеваның улы Руслан. Русланыбыз хәзерге вакытта 24 февральдән бирле Украинада иң алдан баралар передовойда кытышкыч афәтләрдән соң менә аларга бер атна ял бирделәр. Менә шул бер атна эчендә ул инде 2 көнгә авылга кайтып китәргә булды, әти-әниләрен күрергә. Русланның хезмәт иткән урынына озатка машина буш бармасын өчен Ирина Ганиева авылдашларына мөрәҗәгать белән чыга. Улы белән бергә булган сугышчыларга посылка җыела. 30 сәгать вакытыбыз бар иде. Авыл кешеләре шул хәтлек ярдәм иттеләр. Акчалата биргән акчаларына без күп итеп дарулар алдык, җылы киемнәр алдык. Матвеевка районында һәйкәлләр урнаштыручылар Иске Әшерлеләр беренче булды. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исәнмит булыгыз. 1990 ел режиссер Дамир Сиражиев кыргыз драматургы Марбайжиевның Кияу белән кәләш пьесасын сайлаган. Төп рольләрдә Шамил Бариев, Фирдәүс Хайруллина уйнаган. Спектакльгә җырларны шагыйрь Зөлфәт һәм композитор Фуат Әбүбәкеров иҗат иткән. Әлеге әсәр тарихы алдагы сюжетта. Әлбәттә, аны Фуат Әбүбәкеров сөйләр. Дамир Сиражиев ул беренче тапкыр театрга килгәндә мин эшлидерим инде шактый еллар. Ләкин ул шундый пьеса сайлады үзенә. Беренче менә театрда куйган пьесаларын. Марбайжиевның Кияу белән кәләш дигән әсәрен укып чыктык. Мин дә укыдым, ул да укыды. Ул сайлаган инде. Ләкин миңа пьесаны биргәндә минем бер начар гадәтем бар. Мин тиз генә битләрен карыйм да җыр булмаса сүрләм дә төшәм. Чөнки җырсыз спектакль миңа ничектер бик
ауыр тыйыла да. Ничектер була шулай. Җырсыз спектакль ул киемсез, начар киемдә дип әйтим. Бер-ике көннән пьесаны укыгач, Дамир белән сөйләшеп утырабыз. Ул да нәкъ шул фикердә. Нәрсә эшләргә кирәк дип. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, 10, 11, 12. Да, 12. Утлы бузлар дигән Зөлфәтнең икенче китабы бар. Кечкенә генә китап. Хәлим Зәлалов мине Зөлфәт белән таныштырган, шул китапны алдым да укып утырам. Карасам, кичер дигән шигырь. Назларымны кичер, сыңардылар. Күзләремне кичер, соң бактылар. Бу бит инде җыр. Алар аерылышканда соңгы җыр булырга тиеш. Ничектер башка ул бик тиз килде дә. Мин икенче көнне уйнап күрсәттем. Шамил бит тоже җырчы актер. Ул Шамилнең Бариевның йөрәге шул хәтле ничек сизә, андый ничеклекне шундый матур итеп сизәдер. Язларымны кичер, Сыңардылар, язларымны кичер, сыңардылар, күзләремне кичер, соң бактылар, сүзләремне кичер, елаттылар. Репетиция китте. Башыда, ахырда Дамир да жана башлады. Мин ул җырны әллә ни теге симфония дип әйтмәсәм, но тәңгәл килде шул хәтле ул спектакльгә. Мин андый бик сирәк булды. Соңгы күп еллар, күп пьесалар, ниләр, но менә инде шундый урыс әйтмешә точное попадание, менә шундый тәңгәл килү. Булганы өчен, Арамна, кушылмавы өчен, юлларамна, ашыкканы өчен, елларамна, ашыкмавы өчен, уйларамна. La Барсында кишер, ялап көліп, мин кишергән гафу иткән көліп. Көннәр суытты, кибеткә җылы шәл алырга бардым, тик күзем кәттә итекләргә төште. Һәм мин матур күлмәк сатып алдым. Син мондый хәл белән таныштыр? Әлбәттә таныш. Сез хатын-кызлар бер үк кенә менә кирфик ясыйм каш төзәтән күз генә чыгара күрмәгез. Бу инде беренче театрдагы шикелле булган. Кис ката урынына кислота күтәреп кайткан. Хезмәттәшебез Лилия кием мәсьәләсендә һич кенә дә буталмас. Ул сөйләсә, хак сөйләр. Лилия, рәхим ит, сүз сиңа. Исәнмесез. Советлар Союзында чит илдән кергән киемнәргә зур чиратлар тезелгән, ә үзебезнең пальто, куртка, аяк киемнәренә ихтыяҗ әллә ни күп булмаган дигән фикер бар. Бу дөрес, чөнки ул вакытта совет дизайнерлары яхшы тукымалар, материаллар булмау сәбәпле идеяларын тормышка ашыра алмаган. Әмма мода дөньясында совет кешесе уйлап тапкан бер бик әһәмиятле кием бар. Ул хатын-кыз итеге, ягъни сапаги. Әйе, бу хакта бик аз кеше генә белә, әмма нәкъ менә замоклы итекне талантлы рәссам Вера Ипполитовна Аралова уйлап таба. Ничек бу хакта белмиләр һәм ничек чит ил дизайнерлары аның идеясын урлый? Тулырак алдагы видеоязмада. Барыбызга да билгеле, совет заманында чыгарылган итекләр матурлыгы һәм төрлелеге белән мактана алмаган. Шунсы куандырган, ул табигый материаллардан җитештерелгән. Кыш айларында хатын-кызлар күбесенчә киез итектән йөргән. Шәһәрдә аның кыска модельләрен кигәннәр. Талантлы рәссам Вера Ипполитовна Аралова 1948 елны Бүтән Союз модельләр йортының җитәкчесе итеп билгеләнә. Монда барысы да тыныч була. Әлбәттә, лук, образ, тренд дигән төшенчәләр бөтенләй булмый. Модельләр эшчеләр киеме коллекцияләрен чыгару белән шөгыльләнә. Төп максат уңайлы, нык, гади киемнәр тегү була.
1959 елда Парижда рус модасы атналыгы үткәрү турында карар кабул ителә. Чит ил дизайнерларын эшчеләрнең киемнәре белән шаккаттырып булмаслыгын Вера Ипполитовна бик яхшы аңлый. Аралова нәкъ менә шул вакытта замоклы, нәфис итекләр эскизын ясый. Үкчәле итекләрне зур театр сахналарында тегәләр. Һәм бу итекләр чыннан да французларны нык тәэсирләндерә. Алар Вера Ипполитовна белән контракт төзергә тели. Әмма безнең ил җитәкчелеге әлбәттә мондый аралашуга каршы чыга. Ярты елда узмый Европа кибетләрендә нәкъ шундый сапогилар сатыла башлый. Менә шулай итеп Совет модельләре дөньяга итекләр бүләк итә. Инде бүгенге көнгә кайтыйк. Бу кышта нинди аяк киемнәре модада булачак, шул хакта сөйләшик. Беренче тренд ул калын табанлы уги. Әле узган ел гына біз уги кире кайта, яңадан модага керә дип сөйләсәк, бүген инде аны чын тренд дип атарга мөмкин. Калын табан итекләрдә, ботинкаларда гына түгел, угида да булачак. Әмма бу аяк киемен җиңел стильле киемнәр, джогерлар, палац шалбарлар, оверсайз свитерлар белән кияргә тәкъдим ителә. Тагын бер модалы аяк киеме Батфорд. Сыланып торган кунычлы Батфордлар классика булса, киң кунычлысы тренд. Һәм иң популяр тренд дисәк тә ялгыш булмас. Алдагы тренд гетер аяк башлар. Моны да мин аяк киемнәренә кертәм, чөнки алар нәкъ менә кышкы аяк киеме белән бергә килергә тиеш. Гадәттә кыска кунычлы белән кызыклы образлар ясарга телисез икән, бу иң яхшысы. Аны сыланып торган леггинслар, шалбарлар һәм колготлар өстеннән кияргә мөмкин. Бүрек төстә контраст табылырга мөмкин. Баулы кабартылган аяк киемнәре, ягъни дутикларда трендлар исемлегендә, әмма аның нәкъ менә шундый заманча варианттагысын сайлагыз. Кышын ачык төстәге аяк киемен кия алмыйсыз, әмма образыгызга төсләр өстисе килә икән, төсле табанлы аяк кием алырга мөмкин. Тагын бер модалы аяк киеме Челси, һәм аның барлык вариантлары. Шулай да трендлар турында әйтсәк, калын үкчәле яисә табанлы Челси актуаль булачак. Ул ни кадәр күләмлерәк булса, шул кадәр яхшырак. Ә база аяк киемнәренә килгәндә, калын табанлы турбо итекләр, тупас ботинкалар, гади дутикларны күрекмичә сайлый аласыз. Бүгенге менә шулар служебный романдагы Вераның сүзләре буенча, хатын-кызны нәкъ менә аяк киеме хатын-кыз итә. Килешмичә булмый, шуңа күрә уңайлы һәм зәвыклы аяк киеме сайлагыз, кышында матур булыгыз. Бүген бездә кунакта бүйек һөнәр иясе, 7нче Сырхауханәнең табиб-кардиологы, Татарстанның атказанган табибы Рафат Садриев. Рафат әфәнде, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. Йөрәгегез ничек, шөкерме? Аллаға шөкер. Ярар, шулай гына була күрсен. Менә йөрәк кан тамырлары авыртуы буенча безнең саф татарча әйтеп әйтсәк, группа риски дигән керүче кешеләр бар. Менә кемнәр алар? Кемнәргә куркыныч ярый? Ничек аларны билгеләп була? Аларны билгеләп буламы? Бұл йөрәк һәм кан тамырлары белән авыручылар бик зур группа. Дөресен әйткәндә, үлемгә китерүче сәбәпнең беренчесе йөрәк һәм кан тамырлары белән авыручы инде кешеләр шулар керә. Бу группага иң беренче коагулопатия дип атала, япшыклекләре зур кешеләр керә. Кемнәрнең холестерины күп канында күп керә. Кан басымы зур кешеләр керәләр. Аннан соң юан кешеләр дип әйтәбез инде, әгәрдә нык таза кешеләр керәләр. Аннан соң диван яратучылар. Менә йөрергә кем яратмый, эштән кайтып телевизорга утырып, кабыз шулар керә. Әйтергә кирәк, тәмәке тартучылар һәм аракы белән нык кызынучылар. Вот бу тиз генә әйткәндә шушы группа. Һәм инде яңадан шикәр авыру ул бу группага бик булшатырган кешеләр дип әйтәм. Инде симптомнарны күрүгә табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу группа үзе зур булгач, әйтеп битеп киттем инде. Кан басымы бар. Кайберсе анализлар белән билгеле була инде, кайберсе яшәү рәвешенә билгеле, кайберсе инде шул яшәүдә зарарлы маддәләр белән мавыгуга бәйле. Алмаз җавап бирде. Алмаз җавап бирде. Инде менә әле без билмәгәндә бардыр бәлки. Менә инде хәзер бездә диспансеризация генә әйбер бар. Ул бит кеше аны йөрергә яратмый, хәтта яратмаса да инде анда беренче килү белән үзен мин исән сау дип йөргән кешеләрдә дә канны алалар, анда канның шикәрен билгелиләр, холестеринны,
экеге язалар, анда уже күп кешене без шундан табып алабыз үзебезгә. Ә балай әйткәндә инде, менә без үзебез физик яктан шөгыльләнгәндә, безгә һава җитми башлый икән. Менә шул вакытта сез сразу хәзер үк йөгереп барып табибларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бүтән кешеләргә туры килә торган профилактик чаралар бармы? Бүтән кешеләргә бу турыда бүтән дөнья сөйләп тора инде. Менә дигәндә әз дигәндә 30 минут көн сайын йөрергә кирәк. Йөрергә. Иң әйбәте инде 10,000 адым. 10 адым. Машинада түгел. Машинада түгел. Аннан соң менә без туз яратабыз. Тузды әйберне ашарга яратабыз. Менә шуны тузны карап торсак, 6 граммнан әзрәк без аны ашасак, безнең кан басымы да әйбәт була. Алар да әйбәт эшли. Менә аннан соң инде тәмәке тартуларны ташларга кирәк. И менә нәселлектән килә торган авырулар күп була. Менә әгәр дә сезнең нәселдә авырулар бар икән йөрәк белән, сез алдан ук йөрәк бу авыру килеп чыкканча кадәр барып табибларга сөйләп үзегезне карарга тиеш. Күптән түгел генә инде безнең тормышыбызда бик зур авырлыклар, кыенлыклар тудырган ковид та бар. Ул да шулай ук йөрәккә тискәре тәэсир итә дигән мифмы яки чынбарлыкмы? Бу кызганычка каршы чынбарлык. Бу ковид башта COVID-19-20 елда бер төрле башланып китсә, ул башта үпкәне генә битерсә, соңгы 2-3 дулкынларында аның тәэсире йөрәккә бирә башлады. Йөрәккә бәреше буенча ике төрле дип тәэсир итә инде йөрәккә дип әйтергә кирәк. Беренчесе ул йөрәкнең мускулларын көчәйсездерә. Йөрәкнең тибеше дөрес эшләмәй башлый. Бу бер яктан, икенчесе менә канның япшыклыклы дигән бит инде. Кан куера, кан тамырларында шунда туктый башлый. Ике төрле авыру. Шуның өчен бу авыруларны белән авыргач 2 айга кадәр кан сыйгырта торган дору бирәләр. Аларны ичеп торырга кирәк. Бу инде бүтән авырган кешегә бу рецепт белән бирелә торган, бушка бирелә торган дору. Аны инде безнең кешеләр дору эшләргә яратмый. Аны бирсәләр дә, табыклар да оныталар. Бу авырулар алар менә иртәгә генә барка килми, ул 1 айдан соң да, 2 айдан соң да, 3 айдан соң да килеп чыгарга мөмкинлекләре бар. Шуның өчен дорулар бирсәләр, мен инде халыкка доруларны эшләргә дип теләк бирдем. Мәзәктә бит юкка уйлап та булмаган. Хәтерне яхшырту өчен дару бирделәр, тик мен аны эшләргә онытам дигәндә. Безнең сәламәтлекне кайгыртып һәр вакыт табиб әйткәнне, табиб кушканны үтәргә кирәк. Һәм нәтиҗә ясап, Рафат абый шундый фикергә килергә була, гади итеп кенә алганда, ким дигәндә һәр вакыт үзеңнең кан анализын карап торырга, анда холестерин, кан куелыгына, шикәргә игътибар итәргә иң беренче чиратта дөрес яшәү рәвеше, ягъни сәламәт яшәү рәвеше алып барырга, анда инде дөрес туклану, йөрүләр, йокыны кайгыртулар, стрессларны бөтенесен тикшереп торырга. Һәм сез менә тагы бер яңасын әйттегез, туз. Менә туз турында әле без бик ишеткән юк идек. 6 грамм гына. Менә 6 грамм. Күп була инде ул 6 грамм. Менә шуны әз генә инде без бер шиметем генә. Без бит инде помидор кыйрашыктан тузны сибә башлады. Менә шуны алсак, туз әзрәк булган сайын, ул инде безнең кан басымы әзрәк була. Ул суны тоттыра. Ни дисәк тә ул табиб һөнәре, ул шундый батырлык, фидакарлык. Шулай да сез безгә кунакка ешрак килсәгез әйбәтрәк. Ярар, чакырырга гына без киләбез. Кунакта гына күрешергә ясын. Амин, шулай булсын. Эшегездә уңышлар сезгә, йөрәкләребез һәм тәнебез, акылыбыз, рухыбыз бөтенесе дә сәламәт булсын дигән теләктә без табиб белән саубулашып, дөнья яңалыклары белән танышабыз. Автомобиль кәнәфие йокы урыны, уенчыклар урынына брелоклар. Ерак араларга йөрүче Виталий Коноваликның йөк машинасында Соня кушаматлы пси баласы үз иендәге кебек урнашкан. Чираттагы рейс вакытында Уфа белән Чиләбе арасында ягулык тутырып, кәхвә эчеп, йөреп алырга дип тукталгач, ач пси баласын күреп ала ул. В пути
хорошо себя ведет. Юлда барганда үзен тыныч тота, панель, йокы урыннары буйлап йөреп ала. Тыныч хылкы булуы һәм йокларга яратканына күрә, песигә Соня дигән кушамат бирдем. Һәр вакыт минем белән юлда ясын өчен, хатыным белән ветеринария клиникасына барып, Соняга паспорт ясаттык, чип куйдырдык. Беренче уколын да алды, икенчесен ясаткач ул минем белән чикләрне дә узып йөри алачак. Сәяхәт итү Соняга ошый булса кирәк. Ул берничә ай буена Виталий белән Россия буйлап йөргән. Паспорты булгач инде яңа маҗараларга да әзер. Ковчег зоостудиясендә Карлуша кушаматлы сәләтле кызгын телефон шалтыратуларына җавап бирә, мәзәкләрдән көлә, мактанырга ярата. Беренче тапкыр бу кыш сөйләп җибәргәч, зоостудия хезмәткәрен бик куркыткан. Он говорит голосом нашего руководителя. Ул минем тавыш белән хезмәткәргә исеме белән эндәшкән. Махсус ирәтмәдек тә юк исә. 14 яшьлек Карлуша тавышны охшата белә, интонация ярдәмендә индивидуальлекне күрсәтә ала. Үземнең исемне кычкырып әйткәндә дә кайвакыт имәнеп китәм. Карлуша төрле тапшыруларда төшә, анда төрле кызык хәлләр килеп чыга, ди Пономарева. Мәсәлән, «Вампиры средней полосы» сериалын төшергәндә кызгын актер Юрий Стоянов мәзәкләреннән көлгән. Шулай да кышның хылкы бик үзенчәлекле. Ул бары тик җитәкчене генә тыңлый. Сугыш чукмары булса да, бары тик Аннага гына үзен сыйпарга рөхсәт итә. Ризык белән уйнау Карлушаның яраткан шөгыле. Социаль челтәрдәге зоостудияның рәсми сәхифәсендә биредә тәрбияләнүче хайваннар реклама клипларда төшә, төрле тапшыру һәм чараларда катнаша дигән мәгълүмат бар. Аз аша, тәмле аша, аз кап, май кап. Бу хакта сездә ничегрәк әйтәләр? Мин ашаган малда өмет бар дип өстәр идем. Менә хәзерге вакытта да һич кенә дә ашсу остасы әзерләгән, монитлаган клари балыгыннан баш тартмас идем. Бүген без клари балыгы белән брокколидан ризык әзерлибез. Аның өчен брокколи, балык, яшел май, эремшек, зәйтүн мае һәм бер кыяр кирәк булачак. Кыяр алабыз. Әкрен генә турыйбыз. Туралган кыярга башта яшел, аннары зәйтүн мае кушабыз да яхшылап былгатабыз. Без табаны кыздырдык. Алабыз брокколи. Әз генә кыздырабыз. Творожный сырны салабыз әз генә брокколига. Брокколи, творожный сыры әзер. Аннары без алабыз балыкны. Ул маринадта ятты. 2 көн. Бу балык чиста ризык ашап үсә. Балык халал, шуңа күрә без аны алдык. Балыкны берничә кисәккә бүләбез. Бер кешегә әзерләсәк, бер кисәген генә алабыз. Эремшек белән брокколи өстенә балык куябыз. Кыярны алабыз. Әз генә тарелкага куябыз. Микрояшеллек белән безибез. Безнең ризык әзер, тәмле булсын. Яңа уку елыннан илебез мәктәпләрендә патриотик тәрбияви чаралар уза. Балалар җитдирәк һәм җаваплырак булсын өчен әлеге яңалык уңай тәэсир итә. Без дә мәктәптә укыганда гимн җырлап рухлана идек. Хәзерге вакытта мәктәпләрдә нинди яңалыклар кертелгән икән, алдагы сюжетны карагач белербез. Яңа уку елыннан илебез мәктәпләрендә һәр атна тантаналы рәвештә Россия әләмен күтәрүдән башлана. Республикабызда төп дәүләт символына Татарстан әләме дә кушыла. Линейкада сыйныфлар алышынып тора. Берәүләр әләмне күтәргән вакытта, икенчеләре уку бүлмәләрендә гимн тыңлый. Байракчылар төркеме мәктәпнең иң әйбәт укучыларыннан туплана.
Без флагларны чыгарганда безнең күңелебез күтәрелә, һәм инде киләсе атнага уку бик яхшылана. Безнең укыйсыбыз килә. Флагларны чыгару безнең өчен бик зур горурлык һәм иң мөһим безнең өчен. Чөнки без үзебезнең илебезнең киләчәге һәм инде аның тормышы безнең кулларда. Әлем күтәрелде, гимн җырланды. Шуннан соң балаларның мөһим сөйләшү дәресе башлана. Монда төрле темаларга тукталалар. Ватанпәрвәрлек һәм гражданлык тәрбиясе, тарихи мәгърифәт, әхлак һәм экология. Әлеге дәрес кысаларында укытучылар гади һәм аңлаешлы телдә балаларга илдә барган вакыйгалар турында сөйли, тикшерелмәгән чыганаклардан килгән мәгълүматның тискәре йогынтысыннан сакланырга ярдәм итә. Балаларда патриотизм тәрбияләү эше ел дәвамында алып барыла. Тематик сыйныф сәгатьләре, батырлык дәресләре, ватанны саклаучылар һәм бөек җиңү көненә әдәби постановкалар, концертлар, конкурслар ярдәмендә алып барыла. Шулай ук Юнармия бөтен Россия хәрби патриотик хәрәкәтен күтәрү кебек чаралар ярдәмендә алып барыла. Һәр атна сайын разговоры о важном, мөһим нәрсәләр турында сөйләшүдән башлыйбыз. Әлеге яңалык балаларга да уңай тәэсир итә. Алар хәзер җитдирәк, җаваплырак ди укытучылар. Экспертлар фикеренчә, мондый башлангыч балаларда чын ватанпәрвәрлек тәрбияли алачак. Патриотик тәрбия инде ул әлбәттә үзенең туган җиреңә, туган телеңә, гореф-гадәтләреңә тугрылыклы булу һәм аларны хөрмәт итүдән башланадыр. Иң беренче чиратта ул әни сөтеннән, әлбәттә әти-әни тәрбиясеннән иңәдер. Хәзер күңелләрне күтәреп, дәртләндереп, татар биюен карап үтик. Айнар да патриотик тәрбиядә үсә дип уйлыйбыз. Айнар Хәлиуллин, татар биюе. Milli мәдәнияте, теле, сәнгате, ғұрыф-ғадәтләре, дине яшәгәндә, әле театры да булганда әлбәттә, халык та яши. Телевидениесі, Әлбәттә. төрле мәдәни чаралар белән кызыксыну үзе бер олуг гамәл. Димәк, без сүзне Идел Кыямовка тапшырабыз. Исәнмесез мәдәният сөюче дуслар, концертлардан башлыйк. Башкортстан Республикасының Курайсы төркеме 2006 елда оештырылган уникаль коллектив. Төркемгә нигез салучы Роберт Юлдашев Курайны дөнья буйлап таныткан шәхес. Ул анда традицион башкорт халык иҗатын гына түгел, классик музыканы, рок-хитларны һәм төрле илләрнең һәм халыкларның популяр көйләрен уйный. Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узачак концерт программасында Роберт Юлдашев эшкәртүендә башкорт халык көйләре һәм танылган әсәрләр.
Нәжип Жиханов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе тамашачылары саксофонда кунакта концертында була алачак. Консерватория музыкантлары башкарачак программада бу инструмент тамашачы алдында төрле амплуада булачак. Ул квартет составында шулай ук Ринат Халитов җитәкчелегендәге Татарик оркестры белән бергә соло яңгыраячак. Шулай ук Казан консерваториясе тамашачыга «Сказка в музыке» концертында «Щелкунчик и мышиный король» әкияты мотивлары буенча әдәби музыкаль композиция тәкъдим итә. Лихачевы уроженцы Казанской губернии на службе Отечеству күргәзмәсе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Республика мәдәният министрлыгы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Экспозиция Сандетский утарының 2нче катында урнашкан, анда һәр зал Лихачевлар гаиләсе тормышының билгеле бер вакытына багышланган. Баталов исемендәге Бөгелмә драма театрында «Бесконечный апрель» драматик импровизациясын күрсәтәчәкләр. Ярослава Пулиновичның пьесасы буенча куелган спектакль тамашачыны 20нче гасыр тарихына кертәчәк. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында «Гөргөри кызын бирә» спектаклен күрсәтәчәкләр. Керәшен татарларының тормышыннан алынган бу этнографик музыкаль комедия күңелле җырлар, дәртле биюләр белән бизәлгән. Бүгенгә менә шулар, исән-амин булыгыз. Шагыйрь Александр Пушкин белем алырга бик үк хирыс булмаган икән. Бигрәк тә математиканы яратмаган. Математикчы укытучы аңа һәр вакыт диярлек «У вас, Александр Сергеевич, по математике все равняется к нулю» дип әйтә торган булган. Әмма әдәби китапларны яшьтән үк укыган. Пушкинны искә алганбыз икән, Львовкада урнашкан Пушкин биләмәләренә бергәләп сәяхәт идек. Зур Болдиндан ерак түгел Львовка авылы бар. Исеме Александр Пушкинның бабасы хөрмәтенә бирелгән. Чөнки 17нче гасырдан әлеге җирләр Пушкиннар биләмәсенә кергән. Гаепле крепостнойларны Болдинадан бирегә җибәргәннәр. Шулай итеп әкренләп авыл үсеп киткән. Утардагы алпавыт йортын Пушкинның хатыны Наталья шагыйрь үлгәннән соң гына төзетә. 2 катлы йортның алдында колонналы зур балкон. Утар эч яктан кайын аллеясы һәм юкә паркы белән уратып алынган. Өй янында хәзерге көнгә кадәр 4 нарат үсә. Аларны Пушкинның 4 баласы хөрмәтенә хатыны утыртып калдырган. Әлеге биләмәләрнең хуҗасы шагыйрьнең улы генерал Александр Пушкин була. Җирле халык алпавыттан авылга гыйбадәтханә кирәклеген белдергәч, ул утар территориясендә чиркәү салырга рөхсәт бирә. Ләкин янәшәдә мәктәп төзелергә тиеш дигән шарт куя һәм төзелешкә акча да бирә. 1911 елда ачылган чиркәү 1935 елга кадәр эшләп кала. Мәктәп исә 1904 елда крестьяннар көче белән төзелә. Ул коридор белән бүленгән 2 бүлмәдән гыйбарәт. Ләкин совет заманында ябылып тора, 2008 елда реставрацияләнә. Хәзер исә үткән заман шартлары торгызылган, биредә крестьян балалары ничек укыганын күз алларга мөмкин. 1934 елдан алып 1972 елга кадәр Пушкиннарның алпавыт йорты бинасында Львовка авылының 8 еллык мәктәбе эшләп тора. 2005 елдан биредә Белкин повестләрендәге әдәби геройлар музее эшли. Әлеге әсәрләрне бөек шагыйрь 1830 елда Болдинада иҗат иткән. Йортта 19 гасыр дворян утарының атмосферасын һәм көн күрешен күрсәтә торган интерьерлар торгызылган. Экспозицияда 5 бүлмә. Монда Пушкин чыры җиһазларын күрергә мөмкин. Бер бүлмә история села Горюхина әсәренә багышланган. Икенчесе выстрелга. Өченчесенә кереп метель әсәренә эләккәндәй буласың. Дүртенчесе барышня крестьянка бүлмәсе. Һәммәсендә дә әсәрдә искә алынган әйберләр үз урыннарын тапкан. Әлеге 4 бүлмәне иркен кунак бүлмәсе бәйли. Кызганыч, хәзер авыл бушап калган. Бары 2 кеше генә даими яши. Җәен дачага кайтучылар бар. Шунысы шатландыра. Әлегә туристлар бу урыннарга изне суытмый. Бүген безгә кунакка Минзәлә гимназиясендә Рөстәм Муллин исемендәге Сәйер балалар студиясын җитәкләүче Линар Миңнемуллин һәм аның шәкерте Айнар Халиуллин килделәр. Өстәвенә әлеге студия кино һәм театр юнәлешләрен үз ичен алган егетләр. Саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез? Айнар безне инде шак каттырды үзенең татар бию белән. Рәхмәт яусын сиңа.
көрініп тұра шын батыр ерәклі өзіміздің татар егіті. Біз студия турында сөйлешербіз. Линар, сұрау сеңа. Нешік ұйышты әлігі студия? Нешік барлыққа келді? Һәм нешік ішін дәуам ете? Бик қызықлы башланды бұл. Мені просто сұрадылар, бірер атырыбық қойып, фестивальге Қазанға жібәригәлі сәйер фестиваліне деп сұрағандар еді. Шуннан башланып кетті дәгін, балаларны қуып та қайтар алмышы интіктік те. Шуннан бұл зұрайтып жіберге кеңейтірге ойладық енді. Біз мұна шылайтырып, қазір енді 2019 жылдан берлі, енді нашышылай ішлеп келебіз, Аллаға шүкір. Сіздің өзіңіздің театраль біліміңіз бар ма? Театрда ішлеу тәжірибесі? Бар. Театр училищесінде оқыдым, Қазан институтында оқығансында бітірдім. Бар. Театрда ішледім 2008-ден 2015 жылға қадар. Әзір біктігі оңайсызырақ та сұрау яңғырар бәлкі. Не үшін мені театрын ташлап әлігі hünәрін сайладың? Құрмәлі тамашашылар, әлігі сұрауға жауапны сіз әлбәттә ТНВ каналының социаль шелтерлерінде таба һәм көре алашақсыз. Театраль педагогика жолын сайлағансың енді демек, әйме? Мен сүйініп өте алмайм. Мен үшін дегенде, ол балалар, олар бет әр бірсі қарап тұрасың шеттен, олар өзіне көре бір шәхіс. Олар вообще башқа түрлі сәхнәгә мене басқа іштағын қарап йөнелтәсің көзіңді теге әр бірсіне де қарайсың, олар өзіне көре бір түрлі характер қарап тұрғанда бик көңілі. Менә Казанга фестивальгә әзерләргә бір үзік кенә қоярға шақырдылар, шуннан дәвам итте дейдің. Менә ниндидер уңышлар да бардыр бәлки. Хәзер нәрсәләр қоясыз? Бар, менә Зәңгәршәл. Болат қайтқан өліш, біздің бик массовый, бик матур болып бара, 20-ләп бала қатнашында біздің. Зәңгәршәлгә игътибар хәзер зур, аны халық театрлары да, өлкәннәр дә бик яратып, әйбәт итеп қоялар. Менә шул, узган ел инде қойган идек, Сүнгән йолдызларның яшьләр күренешен. Үзебезнең классика. Субханалла, афәрин. Тинчурин фестиваленә барып, балалар фестиваленә барып, анда без гран-при яулаган идек узган ел. Сіз әлі үзегіз дә бик күп бәйгеләрдә лауреат исемен алган җырчы. Менә җырчы һөнәренә ничек килдегез? Ничек килдек? Мин җырчылыкка укымадым. Безнең инде нәселдән, әни янынан барыбыз да җырчылар. Зур сәхнәләргә чыкмасалар да җырдан туктамыйлар инде. Менә ул инде миңа шуннан килгән дип уйлыйм. Артист буларак, актер белеме булгач, әлбәттә ул бүтән эшендә эшли белергә тиеш. Бигрәк тә балалар укытканда менә Ойнар сиңа килсәк, биюен күрдек, ник менә театраль студия, ник менә волейбол яки көрәш түгел, ник математика, шахмат түгел. Миңа шул театр студиядагы атмосфера бик ошый, шул сәхнәләргә чыгып выступать итеп, шул рольләргә кереп, шул һөнәр миңа бик ошый. Киләчәгеңне театр белән бәйләргә телисеңме соң? Әйе, мин Алла бирсә, менә Казан институтына, мәдәният институтына керергә хыялланамын. Әлегә ничәнче сыйныфта син? 9-нчы бит. Демәк, 10-11-не укып бетерәсең дә. Мәдәният институтына. БДИларны әйбәт кенә тапшырасың да, шунда театраль факультетка алып эшләйме? Әйе. Афәрин. Бында инде сер түгел, республиканың нинди кайсы театрында эшлисең килә? Казан Галиаскар Камал театрына бик сөйнеп эшләргә керәр идем. Мин бер коллега да булырбыз дип әйтә. Карак, ул шактый кысты бу. Кайсы артистларны үзеңә үрнәк итеп куясың? Мәсәлән? Юк, инде белмим мин театрда эшләгән. Миңа Эмиль Талипов деген исемле артист бик ошый. Аллага шүкер, бергә укыдык. Чөнки ул бик талантлы артист, һәм аның пародиялары миңа бик ошый. Раилне дә әйтмәде. Молодец. Әйбәт артист сәләгәтсез. Молодец. Күптерләрбез. Бик зур рәхмәт, уенчыны белән бергә без инде сезнең юнәлешне аңладык. Хәзер Ойнарның талантын күрдек, биюенә сокландык. Линар, синең дә жырыңны иштәсебез килә. Аныңча без сезгә гомумән бүген телевидение көнендә шул юнәлештә эш алып баруыгыз өчен рәхмәт әйтәбез. Һәм бүтән балаларыгызга да күп сәлам. Алар рәхәтләнеп йөрсеннәр, өйрәнсеннәр. Һәм синең ярдәмдә үзебезнең татар классикасына түгел, бүтән дөнья классикасын татар сәхнәсендә уйнап күрсәтергә әзер булсыннар. Тапшыруыбызга бәйрәм кәефе истәгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Хәзер әлеге студияның җитәкчесе Ленар Миннемуллин башкаруында җыр тыңларбыз, хөрмәтле тамашачылар. Шуңа күрә безнең музыкаль сәхнәбезгә рәхим итегез.
Тыпырдатып бір басмағаш бию боламын юл. Тыпырдатып бір басмағаш бию боламын юл. Юрегімні яндырмағаш сүйу боламын юл. Юрегімні яндырмағаш сүйу боламын юл. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Тыпырдатып бір басқанда шатлық шешіресе әгер. Тыпырдатып бір басқанда шатлық шешіресе әгер. Юрегімні зымбырдатып кейсін зихін мәхәбәт. Юрегімні зымбырдатып кейсін зихін мәхәбәт. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Басайымша дұрыс-дұрыс ішік тұрайым түзіп. Басайымша дұрыс-дұрыс ішік тұрайым түзіп. Ішімдәгі сырларымны айтып берайым әлі. Ішімдәгі сырларымны айтып берайым әлі. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. Тыпырдатып бір басмағаш бию боламын юл. Тыпырдатып бір басмағаш бию боламын юл. Юрегімні яндырмағаш сүйу боламын юл. Юрегімні яндырмағаш сүйу боламын юл. Хач стриляритайым да, хач стриляритайым. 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 Әрен! Жырлап күліп, ойнап бейіп, яшәргә язсын. Тик тормышта җитдирәк әйберләр дә бар. Әдәм баласы әгәр дә бер нәрсәне үзенең йөрәгендә мәхәббәт белән беркетеп максат итеп куя икән, һәр көн, һәр секунд шуңа таба ашкына. Манзара тапшырыш уже теләктә сезнең белән бүгенгә хушлаша. Һайт! Һәр көнегез иң бәхетле, иң яхшы булсын. Сау булыгыз. Бөтен дөнья телевидение көне белән сезне хөрмәтле дусларыбыз.